Хәйле кис кадрлыктар вакыт куласагында язмыштар сыбыры һәм безнең бүген студияның кунагы күптән көтеп алынган зауыклы Хылу Сибәр ханым, күренекле режиссер, республикабызның Салау телевизиясендә дәүләт премия лауреаты, Башкортстандың атказанган сәнгатьче Гөлдәр Музафар кызы Ильясова. Хуш килдегез, Гөлдәр ханым, сезне алкышлайбыз. Һәм әлбәттә тапшырган юллары буенча кемдер бүген һезнең бына ошы рух табырында, һезнең күңел янында нисен тап ошы матур, хоклангыз дәрәҗәле талантлы шәхестәр. Әйдәгез. Монда минең иң якындарым, яраткандарым, күбрәк сакырыр инем. Үзегез аңлайсыз, өстәлегез бәләкәсрәк. Гыйльманова Шәүрә Габбаскова театр аскандан һуң бергә булды, безнең менән бергә. Спектакль төшерәме, передача эшләйме, бында сакырып, гел бергә булды. Эшебезне күрһәтәме тиң? Әйе. Без әле бергә эшләгәндә генә түгел. Сафаргулова Байкова Наиля Абдулхайкова, Салаватта культура бүлеге начальнигы булды, әйеме? Мөдире. Әйе, аннан Салават театрының директоры булды. Мин унда 9 спектакль куйдым. Минең һеңлекәшем тигәндә була. Туганлаштык. Альберт Шарафутдинов, Өфе театры Нур артисы. Унда мин 3 спектакль куйдым. Асадуллин Зөһрәнең катына, улар миңа шулай ук якын туганлашып беттек дигәндәй. Якындарым минең. Рауль Галин Стәрлетамактың нимә дип әйтәм, йөзе, старожилыгы, беренче, әйе. Хиласхан театрдан. Ак хакалы, әйе. Шул 90 елдар бергә инде. Бергә яшәйбез. Шәүрә Хылуым Әхмәр менән Стәрлетамак театрына килеп, матур-матур спектакльләр эшләнек. Яшьлегебез бергә үтте. Иткә төшерһәң, елмайып, илагыла килә, бергә яшәнек. Әле инде улар Өфөлә, без Стәрлетамакта. Бына шулай якындарым. Рәхмәт килгәнегез өчен. Рәхмәт чакырганыгыз өчен. Бүген нисек яшәп икән Гөлдәр Музафар кызы Ильясова дигәндә халык хәззагына таптыра тамашасы теләй Гөлдәр Ильясованың театрда тагыла матур-матур шедеврлар куюын. Менә бүгенге һезнең көн итмешегез именнән тора. Бүген мин пенсионер. Ышанмайбыз. Кирәк түгел. Нишләйһең, өлкәнә килә, бына иптәшем Азамат авырый бит инде. Инсульттан һуң. Шуның өчен күбрәк уның менән өйдә утырам. Театр әлбиттә сакыра, елына 1 спектакль булһа, Стәрлетамак Башкорт театрында спектакль куям, премьераларга сакыралар. Йөрегезме, барагызмы? Форсат булганда әлбиттә барам, әлбиттә. Ирде караган катын өчен ожмактың бүтән капка асык булыр ди. Шулай булсын, амин. Һәм әлбиттә Айгөлдин хәл турында белешеп китәк тә, унан дәвам Минең итәрбез. кызым безне нык шатландыра. Ул Өфөлә флейтистка булып сәнгать училищеһын тамамланы, духовое отделение. Вакыт әрәм итәм. Минең йырлагым килә дип 3нче курста йырлай башланы. Дипломын алдым. Әсә дипломыңда тотты. Хәзер бүгенге көндә Питер калаһында, Санкт-Петербургта Международная академия музыки имени Елены Образцовой. Шундай укуны бар. Опера юнәлеше буенча киттем бу. Юк, опера түгел, анда төрлеһе бар. Әйе. Төрлеһе бар. Ул эстрадно-джазовый отделение 2 ел бетте, 17-18 елдар уку елы була бит инде. Лучший голос академии дигән номинация алды. 3нче курс для мюзиклов, музыкальный спектакль, актерский, Самсонов Владимир Викторович, Маринканың баритоны. Тағы курс асты, ол бюджетный булгаста укый башланы. Менә әле 4нче курс, шулай укып ята инде. Таушы атаһына охшаган, бик моңлы, башкорт моңы бар, атаһының матур тембры бар. Аллаһка Бәрәкәт шөкер. тавыш. And we tried. Oh, how we cried. We lost ourselves.
әйтеп үтте бая Наиля Абдулхай кызымнан осрашык Салават калганда дип. Бына ошо осрашу есте калган инстигендә, бына яшьлек акланы һәм беренче осрашу ике һылу башкорт кыз осраша. Бер кадәр таң калдылар. Һин кем? Менә таң бер күреп тора бит инде ул. Охшап торалар. Гөлдәр Музафар кызын мин күргән инем инде уга тиклем. Ул нишләптер ошо Лек Валеевич Валеев, минең укытучым, безнең учебный театрга алып килде Гөлдәрне. Безнең дәрес бара ине. Дәрес вакытында алып килделе, уның менән таныштырды. Шул тиклем мына матурлыгына хакланып, минең исем киткәнне, мәйтәм, шулай да матур кызлар була икән. Шулай булды ла бетте. Ул әлбиттә бәләкәй генә теге сәхнәлә йөгереп йөргән Наиләне ул теге истә калдырмаган. Шуннан соң Салават урамы буйлап атлап киләм. Мин эсеннән куркам кояштан. Бик эсе көн ине. Мин ак эшләпә киеп алганмын. Каршыма килә Гөлдәр Музафаровна. Һәм ул туктатты ла, әйтә инде. Туганам, һин театр факультетына укырга Өфөгә барырга теләмәс инеңме ти? Мин караным да көлеп ебәрдем дә. Шуннан соң бер нәмәлә эндәшмәдем. Иртәгә миңа кил әле дип сакырды ул. Хәтерләйһеңме, Гөлдәр? Шуннан соң мин икенче көненә килдем. Үземнең укып беткәнем Лек Валеевич классында әйтмәгән инем. Һәм улар икәүләшеп Шнейдерман Михаил менә утыралар ине. Ул инде бына театр факультетына актриса булып, әйдә укып сыгырһың да безгә театрга килерһең дип, матур итеп мине өгөтләп беткәндән һуң мин әйттем инде, гафу итегез. Мин сәнгать институтын тамамлаганмын. Минең режиссер Лек Валеевичтың курсында укыган дип әйттем инде. Бына шулай булды безнең беренче очрашу. Һәм язмыштарыбыз мына эш буенча бәйләнеп китте. Салават театры буенча без инде Гөлдәр Музафар кызы Михаил Шнейдерман менән театр бинаһын булдыру буенча рәссам, безнең рәссамыбыз. Ул әле лә Гөлдәр, без уның менән Facebook аша әдрәк һөйләшеп торабыз. Язмыш үзенекен итә, ул Израильдә бит инде, белүеңсә. Шул тиклем матур сактар, кыю сактар безнең башкорт кызларының. Башкорт менә Ямагат оешмаһының төзелгән сактары, шуннан соң Салават театрының бинаһы сактары бит инде. Мотлак рәвештә стационар театрның бинаһы булырга тиеш дип яулашып йөргән замандар булды, шулай бит. Һәм без ул бинаны алуга җитештек, әмма ләкин Гөлдәр инде Стәрлетамакта үзенең театрын асып ебәргән иде. Әйтеп үтәһем килә, уны әйтергә кирәктер дип уйлайм. Менә безнең Башкортстан театрдары тарихында бердән бер шәхес, ул да булһа Гөлдәр Музафар кызы, уның өсөн генә, уның шәхесе өсөн генә асылды Башкорт драма театры Стәрлетамак калаһында. Мин был вакыйганы бик матур хәтерләйм. Рәхмәт зур иттереп безнең министрыбызга, мәдәният министрына, ул дәвердәге, ул да булһа Салават Хөрмәт улы Аминев ине ул. Шуннан соң бик зур рәхмәт Стәрлетамак калаһының хакимият башлыгы Спартак Гали улына. Ахметовка. Вакытта беренче секретарь Резапов Марат агай ине. Спартак Галеевич ул вакытта исполком председателе ине. Әйе. Дәрәҗәһе икенчерәк булган, әмма ләкин уның тырышлыгы, уларның тырышлыгы аркасында асылдылар. Асылды.
Ундай вакыйга театр язмышында булганы юк республикабызда башка. Мин Гөлдәр Музафар кызын бына кем менән сагыштыр инем. Үткән бу аттың башында башкорт театр сәнгатенә нигез халыслар дип әйтәгәндә Бәдәр Юсупова, Гынет Ушанов, Вали Муртаз Иманскийлар нинди кыю адым эшләһә, ул бу аттың адакы тистә елында шундай адымды Гөлдәр Ильясов эшләне. Бұл бер дә артык һүз түгел. Һәм әйтергә кирәк, 90-нчы елдар, мин тап 90-нчы елда мине радионан телевидениега нәфис тапшыруларның җитәкчесе итеп куйдылар. Һәм минең күз алдында бөтен Россия буйлап театрдар ябыла, филармониялар ябыла. Шул вакытта безнең республиканың җитәкчеләре көч табып, акча табып, илһам табып, кешеләр табып, яңы театрдар, филармония, һәм башка бию театры, шул әйтәм театрдар, һәм башка менә мәдәни усактарын һаклап алып кына түгел, ягынан астылар. Әлбиттә исләйм. Исләмәй генә түгел, бына Илшат Юмагулов, Хамит ага Яруллин, Галиндар, Бакировтар, шундай зур шәхестәрне үзенең эргәңә туплар өчен һиңа ышанырга тиештер. Менә яшь кенә Гөлдәргә ышанып килделәр, йыелдылар. Һәм әлбиттә калай итәкчеләре, әгәр дә уңа ышанмаһа, шул тиклем ярдәм итмәстәр ине. Һәм мин шуны әйтәм килә, онытмас бурын, ошо ситтән йыйып алган, сакырып алган үзенең фикердәштәр, теләктәштәр, коллегаларының һәр береһенә Спартак Галеевич белән әлбиттә бергәләшеп фатир эшләнеләр. Әгәр дә кешенең торыр йөре бар икән, кайгы бар икән, эше бар икән, ул иҗат итә. Бuna Гөлдәр асты тәйбез. Ысынлап та, иң беренчеләрдән булып ул килде. Ул һөйләште урынын, вакытын һәм безне ышандырды. Чөнки мин Гөлдәргә ышанмас идем. Мин уны 81 елдан ныклап очраштым. 70 ел һаумыйсанмы гына иде безнең очрашулар. Кайда булды 2001 ел? Ул кем инде? 2001 ел ул диплом 2003 ел. 2003 ел. Диплом спектакле куйды. Безне Салават театрында. Ретро Галинда, ретро безнең Александр Галин ретро. Безнең бала, яшь бала ине ул вакытта коляска менән йөреп эшләп спектакльдә шунда эшләнек. Анда Арим Галиевич мәрхүмдәр инде күптәре хәзер Зәкия апайдар, Газа апайдар. Онда уйнанылар. Юра апай Нигматуллина. Улар исән, Аллага шөкер. Бына шулай итеп башланып китте безнең очрашу һәм эш процессы дип әйтәйемме. Шуннан инде Гөлдәр диплом алгач Сибай театрына китте. Унан һуң ягынан Салаватка килде. Мәскәүдән һуң. Салаватка килде. Шуннан инде Салаваттан өченче хикерәве Стәрлетамак. Нисек ул ышандыргандыр безнең урыс театрының директоры Полянкин. Упкан ситендә Валеевтың спектаклен Өфөлә күргәндә, буквально за шкирку дигәндәй өстәргә алып китте, Спартак Галеевич белән таныштырып, нитеп. Әлбиттә, был вакытта 91 елдар шундай дәвр ул үзе талап ителә ине. Чөнки Стәрлетамакта 19-21 елдарда башкорт театры булган һәм дә был вакытта Стәрлетамак тамашасы ла, артистларның кайгыртуы ла Стәрлетамакта башкорт театры булырга тиеш дигән әйбер йетеп килә. Йетте һәм вакытында асылды ул. Бuna Тенеме туры килгән. Шәүрә Гилманны әйтмешләй. Нейдәрдең, безнең җитәкчеләрдең ризалык бирүе, шул хуплап алуы. Муртаза Губайдулла улы Рахимовтың исемен мотлак рәвештә бына әйтергә кирәк. Гөлдәрде һөйләгәндә һәм дә Стәрлетамак башкорт театры асылуын әйткән сакта, исләгән сакта күз уңында тотырга кирәк. Ул Муртаза Губайдулла улының тырышлыгы. Ысынлап та ул менә үзенә күрә бер революцион дәвр ине бит ул. Баса атанған күйеуге сығып өтті. Бір бәндәлікке де сипте қалды. Әні yüzін.
Ғаиләһе, мөлкәте булмаган, бер нимә өчен дә яуап тотмаган кешегә еңә ул. Башкаларга акыллы кәңәш биргән булып, дан, шөһрәт табанырга, илткән юлны уй даргаһында йөздерә. Сөнки ергә бер кайдан да, бер нимә менән дә бәйләнмәгән. Әгәр дә иртәгә берәйе килеп, ял сылап алып китһә, ул сагында нимә? Беренсе Гөлдар Музафаровна күрүм, ул безнең академия театрга килгәйне. Мына Наилә әйтмешле сылапта, мына булан балаһы күк, узун, нескәбилле, матур, күзләре мына буланды күк ушла итеп тора иде. Шулай бит? Шулай. Без булай гына каранык та инде, бу яңа артистка микән дип уйланык башта. Уна аңлаттылар инде, ну, шулай итеп мына шундый Гөлдар дигән бик талантлы кызыкай бар дип ниттеләр инде. Уңынан инде мына 90-нчы еллар сылапта, ул Слабта революционный елдар булды безнең. Ул сакта без яшенек, дәртлейнек, энтузиазм ашып тора ине бит инде. Мына шуны әйткә килә, мына Гөлдар Музафаровнадан без мына Әхмәр менән килдек, чөнки Гөлдар Музафаровнала бар шундай сифаттар, ул нисектер кешене күндерә белә. Ул нисектер мына кешеләрде уймаштырып, үзенең артынан алып бара торган кеше. Бәлки бөтенләй асылмас ине. Менә мин Асылмас ине. Асылмас ине. Шәхес булмаха, оештырусы булмаха. Менә театр халкы, республика халкы ошоны менә бик яхшы аңгарһын ине. Әгәр дә шәхес булмаха, әйдәүсе булмаха, уның башына идеяһы килеп, шуның менән янып көймәһә, Стәртамакта театр булмас ине. Менә мин дә шуны әйтәм. Башкорт халкында бар, төсө бардан төңөлмә дигән әйбер бар. Бәлки уның төсөлә сәбәпсе булгандыр. Төсі генә түгел, аның мына бүтін булмышы, эске мына бүтін яны менән, тәне менән мына нисектер һурып алган күк безне. Чөнки уның шул тиклем байтак идеялар барды. Шул сакта безнең как раз мына шундай мына вакыт булды. Уйлана торган, алдагы нисек булыр микән? Бәхәсләшә торган, яңа пьесалар укыга килә, яңа спектакльләр уйнағы келе. Мына шуны әйткем келе, мына һәрбер кешенең үз гомерендә ниндидер мына гомер, иҗат мизгеле була. Мына ниндидер мына этапный, мына артистларның мәсәлән, этапный рольдары була. Мына ошо Гөлдар Музафаровнага мына ышанып килеп, бик матур спектакльләр уйнанык бит без. Мына иң беренче мына Шамбалыны алайык. Ул сакта Шамбалы нәмә икәнен дә белмәйләрне. Ләкин әлеге заманда ул шул тиклем мына әле лә ул мына актуаль дип әйтәм ул спектакльләр. Шуннан мына Бисталаны ис китмәле спектакль, шул тиклем яратып уйнаным мин. Мына Мәмерияне алып карак. Газим Шафиковтан. Мына шул вакытта шул вакытта туган спектакльдар мына шул тиклем актуаль электе әле лә шулай. Шуның өчен мына уның ниндидер эске көсі бар. Төсі менән дә, эске көсі менән дә кешеләрде яулап алып, нисектер мына бергә кушып, бер ниндидер үзе күргән, бездә шандырган ошо ниндидер юл белән мына шулай кешеләрде йөртә. Һеҙҙең өсөн бәхетле дәүре булдымы, Балысыр? Әлбиттә бәхетле. Гомумән тагы да бер нәмәне әйткем килә. Мына ошо безнең театр ни менән ул айырыла икенче театрдардан. Безнең театрдарда күбрәк мына ирле катынлык актердар, ирле катынлы. Без дә шулай мына бер пар. Гаилә театры. Хәзер миңа аңлатты бир. Нисен мине бында тоткарлайһың? Әсәй мәнең алданың? Кем һиңа бында хукукты биргән? Син. Һәм атасың. Нимә динең? Кабатлары бәгыргәй. Бына берсикән, бына икенчесе. Ебәр! Уткар динең. Атай! Әсәй! Атай!
Гүлдар Музафарның шул вакыттарда, менә мин килгәндә, аңа 40 яшьтәк тулгайны. Шул вакыттарда ул кияүгә сыкты Азамат агайга. Әсәй булды. Әсәй булды. Ис китмәле бәпес тудырды. Ул бәпесте без менә кулдан кулга йөритеп шулай ул кайдалыр спектакль, менә спектакль куйганда мин әгәр дә бушмын икән, шунда ултырып тора инем. Ис китмәле. Күпме безнең һөйләшүдә. Хижрат спектаклендә һин 7 айлык юламанга. Әйе. Айгөлдө күтәреп, уга костюм тектиләр. Айгөлгә күтәреп, беренче мәртәбә сәхнәгә сыкты. Шәүрә күтәреп алып сыкты. Айгөл. Әйе, менә Театрда беренче мәртәбә артистлар эшләгән вакытта балалар камасауламаһын өчен балалар бүлмәһе оештырылды. Әйе. Тәрбиясе менән бергә. Бына бу бик зур театр өчен. Кемдән этлеге? Кем оештырган шуның этлеге? Бына Рауил агай, Шәүрә Гөлдәр хакында һөйләгәндә режиссер буларак та ул театр әсәһе дип әйтергә була бит инде. Стәрлетамак театрының әсәһе. Ул әсәй була билде. Һәр берен фатир менән тәэмин итеп, һәр беренә актер буларак үсен, уга ниндәйдер роль үзенә карата. Һәм шул тиклем рухлы спектакльдәр куя ине. Фестиваль өчен генә түгел. Бына үзе күренер өчен генә түгел. Халкын уйлап, уның киләсәген уйлап, бына үзенең иҗат комарткаһын, иҗади емештәрен бәпестәр һәм мына тудырып сыгарусы ул мына Гөлдәр Музафар кызы ине. Нәмә өстәйем дигән, Гөлдәр Музафарның шундый мына характерында, мына ул үзе генә режиссер, бүтән режиссерлар юк дигән нәмә юк ине. Үзенә гашык түгел. Әйе. Мына юк, мына ул һәр сак кемгәдер юл асайны, юл бирәйне. Мына Әхмәр мына Стәрлетамакта барып Мәскәүдән укып, кайтып, мына театр укытып дигәндәй бергәләшеп спектакльләр, байтак спектакльләр куйды. Улар менә бергәләшеп, укмашып бөтәбез дә уйлашып, галәмәт кызык яшәдек без. Чөнки гаиләле театр гына түгел, без үзебез бер гаилә идек ул вакытта. Әйе. Теге студияның гына гаилә театры. Менә шәп төшенсә гаилә театры. Әйе. Студияның гына башланган эш ул зур театрга әверелде. Әйтеп торам бит, ажиотаж башланды. Чөнки артистлар гына безгә килмәнләр, яңа яза башлаган язучылар, драматургларды. Язучыларны драматург итте. Әйе, Гөлдәрнең буда заслугаһы унда. Түзмәй ултырам, әлбиттә безнең әйтмәгән актерыбыз да бар. Бына рухлы, актуаль дигән рухлы актуаль спектакльдәр дигән яһәттән инде менә әйтәһем килә, иң беренче, иң шау-шу куптарган спектакль ул да булһа онытылган дуга. Онытылган дугалагы вакыйга Торатауда бара. Бына Сирек Буат элек Торатауды Гөлдәр сәхнәгә күтәрде. Уны безнең критиктар беләгез, менә әйтәләр. Вот она Торатау это в большом театральном искусстве, это Фудзяма. Ну да. Они уже одолели Фудзяму, тип менә безнең Рәсәйдәге Рәсәй мәдәният министрлыгының милли театрдармы, милли сәнгать бүлегенең җитәкчесе Валентина Федорова әйтүенчә, вот она преодолела уже Фудзяму. Она тимәне они дине Азамат белән икегездә бергә һәм Гөлдәр Ильясованы Рәсәйнең топ-10 дигәнен менә башкортча әйтсәк инде иң шәп бер тистә режиссерлар рәтенә куйды. Аны мин оныта алмайым бер нисектә. Бына ул актуальлек дигәндән аның ниндәй генә спектаклен алма, улар күлдерә, илата торган гына түгел. Ул шундай тәрән философияга бәйле. Әле Шамбулан әйтегәйме. Теге дөнья, был дөнья. Хатын-кызның 40 сирагы, тагы нәмәләрне искә төшерик. Мәмерия, һәр бере, инә бүре каргышы. Улар һәр береһендә исемнәрен динди атамалар. Һәр береһендә безнең теге
үзебезнең тарихыбыз, халкыбызның язмышы, һәм дә яшәешебез менә саклашы. Шуны әйтәм. Гүзәл Музафар кызы Ильяс Астанап мына Юлия Цезарь кебек килде, күрде, еңде, таң калдырды. Нур театр нисек таң калдырды, Альберт? Шулай ук Гүлдар апа белән мин танышмын, аның иҗаты белән студент вакыттан ук. Минем театрларга йөридем, бөтен театрларның репертуарын белә идем, үзебезнең театрда репертуарын яттан белә идем. Шунда иң яраткан спектакльләрнең берсе Гүргә кереш сер иде. Рәлиф Ябаев язган. Шунда мин үземнең киләчәк тормыш иптәшемә дә гашык булганмындыр инде бәлки. Нык ошаган. Мин аны яттан ятлап беттем. Әйтәм, кем куйгансың? Әйтәм, Гүлдар апа, әйтәм, шулай куя алган микән? Мин ул спектакль карадым, 7 тапкыр карадым. Һәм Зөйрәне ысынлап, Зөйрәне уена шаккаткан шунда. 20 мәртә карадым. Шуннан соң мин армиягә барып кайттым. Армиядан соң кайткач, без Зөһрә белән уже никахлашкач, Гүлдар апа килде безгә спектакль куярга. Рәлиф Мусакимовичтың «Котлыйм сине әти булдың» дип. Шуңа кызык мәл булды. Мин башта икенче рольне уйнарга тиеш идем. Алияның егетен. Калдырып качкандыгым. Ярдәм да. Альберт, икенче рольне алай. Синең энергетик бигрәк күп ди. Бу сиңа бәләкәй була ди. Шуңа күрә фәнистне бирде. Чынлап та Гүлдар апа моны әйттеләр бит инде ничек ышандырткан дип. Чөнки аның аларның Азамат абый белән икесенең дә кешелек сыйфаты нык зур. Мына нәрсәкә хәзер юк, күп режиссерларда да юк, әйттеләр бит инде үзен генә күрсәтергә пропиариться надо бит инде. А Гүлдар апа да юк андай. Чөнки килә иде безнең премьераларга. Кылану, махаю һәм артисты түбәнәттә үкәмәтү дә бар бит инде. Артистны күтәрә белә, ничек бар. Нинди кыенлыкларың бар, аңлаша иде, килә иде премьераларга, чит кеше куйган спектакль. Ул режиссерны белмәскә дә, белми дә ул. Шылтыратып, Альберт мына шулай булды, мына шул җирне нитебрәк алалар дип. Хәзер бер спектакль искә төшерәм, сагышларны басмый суларда бездә Олег Анатольевич Скифка куйды, Гуркинныкын. Мин анда Иванны уйнадым. Яраткан роль, сугышта пленда булган да, качкан да, шуннан сугыштан соң 8 елдан соң гына кайта. Хатыны кияүгә чыгарга уйлаганда. Анда минем монолог зур гына иде, сөйлидем. Без бит инде ничек артистлар яратабыз сөйләргә. Менә пленда булдым, качтым, фашистларны гальфлингә эләктем, партизаннарны таптым. Кешене җылатырга кирәк бит. Үзебезгә рәхәт. Шуны уйнадым да Гүлдар Музафарны әйтә, Альберт, ул бит военный. Сугышта пленда булган. Кичә генә качмаган бит ул. 8 ел үткән вакыт. То есть это уже проще надо говорить. И знаете, после этого неге баргач, без Казанга баргач, мин аны просто гына сөйләдем. Как вот положено, да, представлял, что было 8 лет назад. Меня похвалили. Я не помню. Котлыйм син әти булдың өчен не алдым, мин тоже награда биргәннәр иде фәнис роли өчен. Гүргә керәсәр 2да, Гүргә керәсәр 2-не уйнадык без Гүлдар Музафарның белән. Шунда мин һәм тагын да татар белән башкорт дигән спектакль чыгардык без Гүлдар апай белән. Антрепризный. Башкортстанда булган хәл юк иде бит анда хәтта. Без генә чыгардык, без аны бер бөлмәле фатирда репетировать итеп. Шулай иттереп. Уның гомер узын булды менә. Мен бер сак иштем. 1-2 ел уйнадык без аны. Ярты Башкортстанны уйнап чыктык. Стәрле баш, стәрле тамакларга менә шундыйлар. Атнасына бер мәртәбә, айына бер мәртәбә без бара идек понедельник, дүшәмбе көнне, чөнки артистлар хаҗиганда. Анда төрле театрдан филармониyadan, яшьләр театрынан артистлар. Бәхәс спектакль, әмма уның фәһим әһәмияте бына ябай тамашасы өчен ушы рендер яшәгән татар милләте, башкорт милләте халык өстен ничек кабул иттеләр аны? Хәзер Сетрик Роберт менә. Әйе. Халык җыела, мин тышта йөрим, кирип барам. Кайда булды хәтерләмим, Стәрле башта микән. Әкертен генә халык җыела. Бер шундый сорау булды. Сез үзегез килдегезме, принудительно килдегезме? Халык сөйләшә. Әйтәм, ой, Аллам, әгәр дә болай булса, әйтәм, знаете, халык китә дә бара. Беренче актан китә дә бара. Бер кеше китмәде. Безне чыгараларды сәхнә ябырга, кайтасы килә, арыдык. Юк, ибәрмиләр дә безне. Нык матур спектакль булды. Анда Азамат абый бәләкәй генә декорация ясап, без Газель кебек Мерседеста йөридек, выездларга бара идек. Шунда сыйдырып бәләкәй генә декорацияларны зурая иде, трансформер кебек. Зурайтып куя идек. Ул төрмә дә була иде, милиция бүлмәсе дә була иде, вокзал да була иде, үзебез поездда була иде. Менә һәр вакыт менә шуны үзгәртеп, без аны ничә ай чыгарып иң башта тотындык та озак кына
Ну, шулай инде. Национальный молодежный театр тибет мәлі. Милештер театры. Үс мәртәбә уйнаны кайымы Өфөлә. Әйе. Үс мәртәбә уйнаны районның үҙәгенә шул йөреп. Республика күрде. Әйе. Ол тормыштың теге заманында 91 елдарда бик актуаль проблема ине. Кискен мәсьәлә. Кайһы бер безнең язучылар, теге фән әһелләре бына ике халыкты бергә сак нитмәнләр бит. Әйе. Каршы куймадылар. Сәкәләштермәнләр, әйе. Бына әйе, бына шуның өчен язылган Ягайдың Юк, шул Рәштагай Султангәрәевтің әйберейне. Һуңнан инде аҙыраҡ өҫтәлгән дә ҡатындар Прозаиктан драматург эшләне ул. бик һәйбәт ваҡытында ҡуйылған спектакль инде. Үҙ һүҙенә тоғро булды атам. Шуны ҡабығына алып киттеләр. Дөрес аңла мине, әсәй. Рәнжимәһен атам рухы бында ҡалам. Һуғышырмын. Ҡайыр бабам менән бер ҡатарҙан. Ә һин ашыҡ. Ашыҡ, әсәй. Атаңды ергә һалмай китәһен юҡ. Ҡалдыр беҙҙе. Әсәй. Бәхил бул, әсәй. Бәхил бул, Мөмкин булһа бит, үземдең бер тапшырудан һинең теләктәшең, беренче адымдарда бергә эшләгән балетмейстер Ирина Филиппованың бына актердар белән нисек эшләгәне тураһындагы бер-ике һөйләмен укып китсәм килешер микән? Килешер. Тәрҗемә итеп тормайым башкортсага, чөнки уның һүзләре. Что меня больше всего поражает в этой уникальной женщине, это умение понять другого человека, умение не выставлять свое творческое кредо как единственное и незыблемое. Гульдар очень хорошо отвечает на любые попытки изменить подход, поиски. На какие-то совершенно необузданные попытки, фантазии она отвечает восторгом. И неважно, примет она их потом или нет, может вообще выбросит, но в ту первую минуту ты уже успел почувствовать себя гением. Актердар исеменән. Һәм мөмкин булһа Флорид Буляковтың. Флорид Буляков шулай ук исән булһа ошонда утыр ине дигән нәйем бар. Чөнки Флорид Буляков менән һеҙҙең тандем, һеҙҙең шундай ижади берҙәмлек, ул инде теге тиҫтә йылдар буена барды, уныһы бер. Шулай ук һин уны, ул һине асты дигән һүҙ дә яңлыш һүҙ түгел. Бына ул былай ди. Наши переживания, мысли, взгляды на все происходящее в мире почти одинаковы. Хотя у нее это чисто по-женски, зато глубоко, романтично, лиричнее. Мои пьесы, они совсем суховатые, но ее постановки как раз и выигрышны тем, что она делает их возвышенным. Я написал про Торатау пьесу «Забытая молитва».
из этой сухой пьесы она сделала такую возвышенно романтическую пьесу. Я сидел на первом представлении и просто не верил своим глазам, что это написал я. Ысықты дан шәхестердің фәкері Ирина Филиппова бүгін бітін өзі профессор, данлыклы, мәшһүр балетмейстер, Гитюста оқыта бітінде, әміна тағына Флорид келіп Буляков классик әлбетті білген. классик. Гүлдар Ильясованың командаһы. Менде фамилиялар Полянкин, директор, онан іштәлі Мәскәүдә Райкиндың театрында бітінде, ұлақ қылдары, шулық Шендерман, шулық Филиппова, Азамат Ғилажев. Бұна оларды туплау, оларға шану, һәм олардың һеҙгә шану, нисек булды? Бұна бұл едімелеу тойғылымы, һәдәт мөһөрөмө, нимә был режиссер өсөн? Хәҙер нисек әйтәһең инде? Әйтәме, туғанлашып бит. Әйе. Шнейдерман Михаил Самуилович Израильға китергә булғас, мин бер аҙна Мен юқын айтманы бетін, нинди фамилиялар? Әйе. Бер аҙна тигәндә иланым. Әйтәм, ул булмағас театр булмай, рәссам булмағас образ. Спектакльдың юк, хәҙер мин дә эшләмәймен дә театрда дип. Улар Азамат менән осрашып, кайдалар Мәскәүдәме, кайдамы поезд шул беләм иде, перронда. Ул әйткән инде, мына прими их Шамбала, кабул ит уларны Шамбала, Булат Габриловтың әйберен куйырга. Я подвожу, пожалуйста, поддержи девочку, пожалуйста, тип китә барган бит инде. Азамат менән 92 елдың 11 сентябрендә осраштык. Тәүдә тауышы. Мен котымыз митәм, беҙгә нисә йәш? Олар бер училищені тамамлаған. Ой, бергә Ленинградқа осҡанбыҙ. Вообще упор күрмәнем, бер-беребеҙҙе күрмәнек. Ул әйтә, шулай минән бер йылда 9 айға кесерәк тауышы. Шулай итеп осрашып, Шамбала спектакле уңышлы килеп саҡта. Оформлениеһын яратам. Ошо ҡыҙыл шар эскизы өйҙә эленеп тора. Романтичный. Әйе. Шул инде килде лә Стәрлетамаҡҡа. Ҡайтмаҫ булды. Атылған өйөр менән килдек Өфөгә. Беренсе тапҡыр һин уны күрһәттең опера һәм балет театрында. Әйе. Ундағы халыҡтың күплеге, шығырым тулы халыҡ, ҡайһылай йотлоғоп, мына тын да алмай ҡаранылар. Мына шундағы тетрәнеү, минең бөгөнгө көндәле мына тәндәр семберҙәп тора, ысынлап та, шундай үҙенә күрә бер зур ваҡиға булды ул. Шунан һуң Гөлдәрҙе ебәрмәүҙәрен, уны юғалтып бөттөк, ҡайтырға кәрәк, машина көтөп тора, алып барырға, Өфөлә Луиза апайыңа барған инек бит инде, ҡайта алмайынса. Шунан һуң шул тиклем тамашасының уға рәхмәтле булыуы, ундағы тәҫираттарын уға мына шунда уҡ еткерергә теләүҙәре. Ул мына нисек итеп тамашасыны тетрәндерергә мөмкин, ул һинең спектаклен ҡарағас, һинең спектаклеңде ебәрмәй, режиссерға йәбешеп яталар ине. Мына шундай хәлдәрҙе мин театр донъяһында йыш күрҙем тип әйтә алмайым. Режиссер алымдарына күскәс, тағыла бер нәмә өҫтәп әйтәм әле зинһар, йәме? Шәрға басында, әлі режиссер алып булмай, әлі булды, хис-тойғылар булды, хис-тойғыларҙың өйөрмәһе булды. Бына ысынлап та Гөлдәр Ильясованың эшләү манера, стиле, режиссурасы. Минең үҙемдең яҙмышым шулай матур итеп килеп ойышты тип әйтәм. Үзем артист була алманым, әммә 2 тиҫтә йыл буена, Сирек Булат буена тип әйтерлек, театр, артисттарҙың, режиссерҙарҙың эшмәкәрлеген сағылдырыу менән бәхетле булды мин. Һәм беҙҙең алтын фондты тултырыусы шәхесте. Төрлө театр яҙы фестивале булһынмы, туғанлык фестивалеме, Гөлдәрҙең режиссер булараҡ эше хаҡында былай тинеләр. Это же надо так суметь синтезировать европейский театр, не просто российский, европейский театр и национальный колорит. Яғни, бына беҙҙең милли рухты, милли булмышты донъя театры аша күрһәтеү тип аңлайым мин.
Қиын итеп тыңлай. Мин дә инде мактайым. Мына мен артист буларак бит. Мына нинде ул режиссер, мына артист өсөн. Без нисеме елдар эшләп төрле режиссерларны күргәнебез бар. Ләкин мына Гөлдар Музафаровна шуныңнан аерылып тора иде. Уның ниндәйдер мына мен режиссер, мына һәр артистлар мына монда бар, монда кара, монда не ондай нәмә юк ине. Без мына Тәкәббер түгел. юк, без бергә мына бергәләшеп уйышып шунда мына һөйләшеп ни Единомышленник булып. единомышленник. Фикердәш. Фикердәш. Шунан югырып кына барып сыганда уйлай башлайм, шунан Гөлдар Музафаровна югырып кына килеп, мына шунда мына эске нәен сыгарып, әллә нинди нәмәләрне килтереп сыгарып. Инде эсеңдә әллә булган, әллә булмаган. Уларны әллә кайдан табып алып, шуларды сыгарып, шунан караһаң, каралы. Минең дә шундай нәмәләр бар икән. Булдырам. Була шундай режиссерлар. Үзең ней куерһың спектакль, шунда өйрәтерһең. Или режиссер түгелһең бит, не мине өйрәтәһең. Ә Гөлдар ысынлап та безнең белән бергә эшләне. Ул дус ине, ул иптәш. Ул артист. Буда Ирада режиссердар, ул бердән-бер хатын режиссер. Юк, ул ирдә хатында ине, сама баба, сам мужик. Режиссер, актер мандус булырга тиешме? Бар бит сик булырга тиеш, барыбер. Был камасаламаймы? Юк. Әлбиттә ул Монда артист үзе куя. Ул чөнки ул вакытта әни кебек була, абый кебек, өлкән кеше кебек була. Дусын кебек. Мин әтигә каршы әйтә алмыйм бит сездә. Шуның кебегрәгендә. Анарга да без аның белән сөйләшәбез, талаш юк иде. Чөнки Гөлдар апа ул театр сәнгате өчен янып тора. Ул режиссер, әгәр дә бөтен спектакль өчен җавап бирә икән, һәрбер артист та үз роле өчен җавап бирә. Ул да үзенең роле өчен режиссер дип уйлайм мин. Бына нәмә менән Гөлдар алдыра ине. Ул заманында уның дәртле сагы, эшсән сагы, уның спектакльдәре төрле жанрда. Гөлдар үзенең спектакльдәрендә үҙе уйнаганы булды бит. Аптыраган көндән инде. Бына үзең сыгып уйнаның бит. Нисек уйнан ул видео язмаһы бар шикелле ул спектакльдә Гөлдар уйнаган. Шулкын тыныс, инде яры роль, әмма ул тыныс, сабыр, тәбиғи уйнай. Акырмай, бакырмай, кешене куркытмай. Ялма папасы юк, асынап. Һин куркмайың, асынап та шундай уйнай бит инде, шундай башкорт катын-кыз роле милли киемдә. Әмма саманан сыкмай. Барыбер үземнең һорауга җавап ишетеп бетермәнем. Бына уның эшләү стиле. Мин истәгәндә Гөлдар Музафар кызмыя калһам, бына 20 елга, 30 елга алдан барган. Бүген бит Прибалтика режиссеры хөкемрә, символдар, метафоралар, образдар, ребурстар сире, озак паузалар, шул кына Некрөшес, Альбес Херминес, Римас Туминус булмаскарттары, һәм мин уйлап таң калам. Улар күрде микән Гөлдар Музафар кызының спектакльдәрен истәгәндә, тап ошо ысул бара. Тап ошо методтар кабатлана. Питер Штайн, Гамлет, бана һеҙҙең ысулында иҙелә. Ҡайҙан килә был? Ай Аллам, Хоҙай үҙе генә белә инде. Беҙҙең тоҡомда уҡытыусылар. Әлбиттә. Әсәйегеҙ, легендар математик. Әсәйем математик Шәүрә Гәрә ҡыҙы Габитова ғүмер баҡый. Мандалинова Уняна ғүмер баҡый. Аның уҡыусылары, йәштәр, Тирмән-Йылға ауылы. Ишем бар районы. 17-нсе мәктәп. Алар концерт менән ауылдан ауылға йөрөнөләр. Минең оласайым Гәни Камал Сибағат ҡыҙы Сәғәҙиева 40 йыл беренсе мәктәп асыусы Һидиәт бабай Сәғәҙиев. Беренсе нарком Башҡортостанда. Әйе, беренсе нарком. Беренсе министр. Әнекәйем бик матур итеп Золхизаны йырлай торғайны, мандалинала уйнай торғайны. Минең әсәйемдең ҡустыһы Наркис абзый үҙе эшләп скрипкала уйнай торғайны, баянда уйнай торғайны. Шунан киләләр дип уйлайым. Миңә уңайһыҙ булды, инде маҡтаныҡ. Юк, беҙ Әллә юҡ, күп нәмәне онотоп та бөткәнмен. Һеҙгә ҙур итеп рәхмәт әйткәм килә. Ваҡыт табып килеп, ул заманында Полянкин спектаклемде күрмәһә, беренсе президент Мортаза ағай булмаһа,
Біздің Суверенитет. суверенитет. Именно біз битінде бұлайтып жүрінік дейді. Біз тибетерге хақлы тейіп. Әйе, Салат Хырматович Аминев, Хырматулла Аминев. Министр культуры. Әйткен бит, башынан бір сес түшмәһен. Шәүрә Мусында хамақ режиссер өстерәк насармын деп. Ул терәк булды. Спартак Галевич. Әйтәм бит, ул теге өскәлә менеп китә, сәхнә астына кирип китә. Шул ук вакытта президентка бара, директорларга ул шулай ине. Уның ярдәме бик мына ул кешеләргә. Сәнгатьте ярата ине. Әйе. Стәрлтама халкына рәхмәт әйткән килә. Беренче елларда кем балас, кем кумган, кем самавыр, кем күзгә китерә. Әйе, көтеп тордылар. Әйе. Терәк булды безнең. Мин ышанып яшәнем. Әмма ләкин режиссер пенсия китергә тиешме, юкмы? Уның өчен яшь бармы, юкмы режиссер өчен? Мин уйлайм, режиссер өчен яшь юк. Һәр кем театр аса алмай. Театр асы бүгенге көндә хезмәт итә алган театр дөньяһына шәхес буларак уның өйдә күбрәген торуы әлбиттә иптәшен карарга кирәк. Әмма ләкин уның бүтән ысулдарында табып була. Режиссер буларак Гөлдәр Музафар кызында біз мохтажбыз. Без тамашасылар, без башкорт халкы. Ул нык тыйнак, нык басалкы, нык интеллигент. Эски мәдәнилеге, әдәбе. Интеллигент. Ижад өлкәһендә улай булуы кыйын. Һәм мин тамамлай килә үземнең фикердә, ана шул әлеге күмәкләшеп әйткән фикерде йомгаклап, менә Ямгыяттың, ягъни бәлки коллективтың ул зур ямгыяттыңмы торышын, үсешкәнлеген нимә билдәләй? Балаларга һәм өлкәндәргә мөнәсәбәт. Акыллы коллективтар үзләренең шундай теге кешеләрен ибәрмәй. Улар эшләмәһә үзләрендә штатта тотып, коллективтан айырылмаһын дип, күңеле хүрелмәһен дип, мөмкинсә уның тәҗрибәһен файдалана. Мына мин бүгенге үзебезнең театрдарга шуны теләйм. Әлбиттә, бәлки ул Стәрлетамак театрына гына түгел, чөнки Гөлдәр Музафаровна ул Рәсәй кимәлендәге шәхес, Рәсәй кимәлендәге белгес. Рәхмәт. Гөлдәр Музафаровна, һезне алкышлайбыз. Яшәгез, үзәксегез һәм азаматка һау сәламәтлек, айгылдан бәхете, бәрәкәте, һезне яратабыз, кунабыз. Һезнең дә баш ябыз. Рәхмәт. Рәхмәт. Һез безгә әле кәрәк. Хәтерем кабат үземдә. Үткәндәремә итәр. Унда дөньялар болытһыз. Бар тугандар исәндәр. Тән үлһәлә ян үлмәй. Күктәргә усып китә. Туган илдә хыянырга Өс аршындай ер етә. Тодан юлдарды үтергә етер микән көстәрем. Гомеркәем үтеп бара. Калды үкенечләрем. Тән үлһәлә ян үлмәй. Күктәргә усып китә. Туган илдә хыянырга өс аршындай. Өс аршындай ер етә. Zəngə